Gülnara Haydarova. Минем өйем. Ağaçları шаулап, кышлары жырлап торган бер урманда Сейлән исемле кичкенә генә әкәм-төкәм яшәгән. Аның бик тә үзенә өй табасы килгән. Һәр хайванның, һәр кошның үз өе бар, дип уйлаган ул. Куяннар җылы өннәрендә, тиеннәр уңайлы куышларында яши. Кошлар матур-матур оялар кора. Хәтта кып-кечкенә кырмыскалар да зур сарайлар төзи. Минем дә үз өем булсын иде, дип хыялланган. Өй табар өчен ул урман буйлап сәяхәт итәргә булган. Сейлән сукмактан урманның иң эченә үрмәләгән. Үзе һаман аркасындагы кабырчыгын ырышкан. Нәрсәгә кирәк инде миңа бу? Ул булмаса, мин җилдән җитез булыр идем. Бара торгач, әкәм-төкәм сарылы-каралы күлмәк кигән бер бөҗәкне күреп алган. Ул бер чәчәктән икенчесенә оча-оча, «Без эшлибез» дип җырлый икән. «Сәлам, син шундый матур итеп җырлыйсың», дигән аңа Сейлән. «Минем синең кебек бөҗәкне күргәнем юк иде. Рәхәтләнеп күңел ачасың». «Сәлам, мин бал корты», дип елмайган аңа яңа танышы. «Тик мин күңел ачмыйм, нектар җыям. Син монда нишләп йөрисең?» «Мин үземә өй эзлим. Һәр җан иясенең үз өе булырга тиеш бит. Менә син кайда яшисең?» «Без кыргый бал кортлары үзебез ясаган ояда торабыз. Аны агач башында, тау куышында төзибез. Менә безнең туганнарыбыз өй бал кортлары кешеләр төзегән махсус йортларда, умарталарда яши». «Агач башында яшәү рәхәттер инде», дип уйлаган Сейлән. «Тик мин бийеклектән бик куркам шул». Ул бал корты белән саубуллашкан да юлын дәвам иткән. Кинәт Сейлән әллә нинди сәер бер нәрсә күреп алган. Аның 8 тәпие бар икән. Бу җан иясе үзе һавада эленеп тора, үзе тырыша-тырыша нәрсәдер бәйли ди. «Сәлам, син нәрсә?» дип сораган аннан әкәм-төкәм. «Син ничек шулай һавада эленеп торасың ул?» «Мин үрмәкүч», дигән аңа яңа танышы. «Менә пәрәвез бәйлим. Ул нечкә булып тоелса да, бик нык. Пәрәвезем мине йырткычлардан яклый, азык табарга булыша. Тагын анда батутта сикергән кебек сикереп тә була». «Үрмәкүчнең өе бигрәк шәп», дип уйлаган Сейлән. «Тик минем кул эшләренә сәләтем юк шул. Бәйли дә белмим». Кинәт ул каты тавыш ишеткән. Кайдадыр якында гөрселдәп зур агач ауган. Сейлән куркып як-ягына караган. Менә ул юан гына бер агач кәүсәсен кимергән хайванны күреп алган. «Туктагыз, сез ни эшлисез? Ник агачларны кимерәсез?» дип кычкырган әкәм-төкәм. «Ник тавышланасың?» дигән бу хайван. «Без кындызлар. Бу агачлардан буа буабыз. Әнә тегендә безнең өйләребез тора». Сейлән кындызларның су өстендә үк урнашкан ояларына гаҗәпләнеп һәм сокланып караган. «Мин бер кайчанда мондый өй төзи алмамын инде», дип күңелсезләнгән Сейлән. «Аннары мин озак итеп суда да тора алмам. Мин коры җир әкәм-төкәме бит». Күңеле тулып, ул елап җибәргән. Аның күңелсезләнүен табигатьтә сизгән диярсең. Күктән җиргә ире-ире тамчылар тәгәрәгән. Әкәм-төкәмгә яңгыр астында тору бер дә рәхәт булмаган. Ул үзе дә сизмәстән шар кебек йомарланган да кабырчыгы эченә кереп киткән. «Монда шул кадәр коры һәм рәхәт», дип уйлаган Сейлән. Аның кәефен төшергән, эчен пошырган кабырчыгы менә дигән өй икән бит. Ул яңгыр беткәнен генә көткән дә, кабырчыгыннан чыгып, юлын дәвам иткән. Табигать матурлыгына сокланган, урманда яшәүчеләр белән танышкан, уңайлы һәм җылы өен күтәреп, сукмак буйлап алга атлаган.